Соңгы берничә дистә ел эчендә җәмгыятебездә гаҗәп киң мәгънәгә ия бер сүз барлыкка килде. Волонтерлык. Дөресрәге, шушы сүз белән бәйле хәрәкәт. Безнең бүгенге геройларыбыз Себер егете Ришат белән Теләше кызы Дилбәрнең кавышуларына да сәбәпче булган әле ул. Ничек дисезме? Монысын инде алдагы минутларда ачыкларбыз. Ришат Омск каласында туып үссә дә, тамырлары Татарстанга береккән егет. Әтисе Рәшитнең нәсел-нәсәбәсен замананың кырыс җилләре аяусыз рәвештә Себер ягына барып урнашырга мәҗбүр иткән. Әнисе Әлфия апа исә шыгырдан кызы. Җәйләрен туганнар, дәү әниләр белән уздырырга яраткан егетнең күңелендә инде сабый чактан ук дин гыйлеменә мәхәббәт уяна. Ул шушы юнәлешне һөнәри юлы итеп сайлый. Дилбәрдә кечкенәдән әби-бабай дугасында буй җиткерә. Казанда укый, яши башлаган чорда мөселман яшьләренә волонтер буларак кушылып, төрле чараларда актив катнаша башлый. Әнә шул рәвешле берсе оештыру эшләрендә кайнаган, икенчесе игелек кылырга ашкынган чакта танышырга насыйп була да инде әлеге күркәм парга. Кеше бит инде аралаша, таныша, яңа шәһәргә килгәндә яңа кешеләр белән таныша, шунда инде бер сәбәп була күрешергә, кешенең күзе төшкәндә анара кеше сарага башлый бит инде кем булганын. Синең очракта ничек булды? Я, минем очракта ул бишак башкарак булды. Минем безнең инде гаилә дусларыбыз Илкул танышты Дилбәр белән. Sonra da инде мине таныштырды. Шулай яхшы бер кыз бар. Шуның белән бер таныш дип, шулай инде сөйләшеп киттек, танышып киттек. Вот как раз сәбәп булды инде аның катнашуы, волонтер эшләре. Үзе içində булды инде, дин içində булды. Гаилә корырга да сәбәп булганды инде. Узак күрешеп йөрдегезме? Юк, узак күрешмәдек без. Декабрь айының ахырында инде без күрештек и февральдә өйләндек. Никахны ашыктырга кирәк дип юклагын әйтмиләр бит инде. Шусы да бар. Ул ягы бар. Нинди хатирәләр бәйли шушы урын, шушы парк белән сезне? Biz de kışın tanıştık. Kar küpüydü. Biz rahat, жылы. Прогулка яманда матур бүтіндік Татарстан, Казан, Бизеу. Казан киштәре. Бизеу, Казан киштәре да айры бер матурлык. Шулай шыга едік бұнда бірсек прогулкаға. Икәү бергә кар йөреп йөргәнсез шактый. Диде дә. Тап-тап калакканнары җиңелрәк кирергә булса дип. Кар йөреп йөрү дигәнең дә бит әле аның үзенең бер кыйссасы бар. Тормышта да шушы ниндидер авырлыгы да, җиңеллеге дә була бит. Инде һәрберсен юллап барырга кирәк, ачып барырга кирәк үзеңә. Ир белән хатын булып яши башлагач, гаилә булып берләшеп яши башлагач, шушы авырлыклар, җиңеллекләр күбрәк бергә үтеләме? Әллә инде ират буларак Ришат үз өстенә алып, сиңа сиздермичә генә хәл итеп куямы? Дөресен әйткәндә, ул барысында үзен хәл итәргә тырыша. Кайвакыт әйтәм инде, әйдә бергә проблемалар булса, тегеләр сораулар булса, әйдә бергә чишик дип инде. Мәл барыбер үзенчә мин инде ияләшкән шулай эшләргә дип, шуңа күрә күбрәк үзе хәл итә ул. Мәшәкатьләрне күбрәк үз җилкәңә алу. Менә бу гаиләдәге әни тәрбиясеннән күчкән сыйфатмы, әллә яши үзең шулай тиеш икән иратка дип килдеңме бу фикергә? Ришат. Күп әтинең тәрбиясе булды инде ул хусуста. Шуның өчен инде гаиләдә ират кеше бит инде бүтән мәс'улиятен өстенә ала. Шуның өчен инде без дә шулай тәрбияләнгән булган вопросларны үзең решәтергә тиеш сорауларны калган. Әмма хатын кызның сүзенә дә кайвакыт колак салу кирәк бит әле. Андый мәсьәләләр дә була. Да була. Булганда сорыйсың. Сорыймы? Сорый. Колак саламыз, сорау бер нәрсә. Сала, Аллага шөкер. Хатын таңна да үзеңчә эшлә дип бар бит. Ул да алайда була. Алайда булып куябы? Алайда булып куя. Ришатның Россия диния нәзарәтендәге эше сәбәпле гаиләгә төрле өлкәләргә күченеп йөрергә туры килә. Хәзер алар Мәскәүдә яшиләр.
әмма Казан белән аралары бик якын. Туганнары, гаилә дуслары белән еш күрешәләр. Юлларга тузан кундырмый Сәйдәшевлар. Barakallah, aleykümselam. Kardeş, Hazır bir hayırdır. Sağ olasın, sağ olasın inşallah. Bir şansınızı görge. Sağlıklar neşik. Selam Dilber hanım, isen sağlıklar kelip jittiniz mi inşallah. Sağlıklarınız, aydaz rahmetiniz. Bir şansınızı görge neşe yapjırıysiz bu günlerde. Sağlık, selametlik inşallah. Oturğız salih rahmetim. Bismillah. Ne halerde hazır? Alhamdulillah, yaxşı. Aile. Ailəniz bundaydı Allah'a şükür ailə Burada yanımızda. Kız ne hallerde? Güzel. Eniyiz. Ani de şeker. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Şey günlerinde Mercani Meşte yanaşasında siz bulgansız iken vallahi azim bay bulursunuz Allah'a satmadım. İlmiyor aytacağım adım qara dey Dilber selamet etmeytem şu sen adı selamet et. Sen elimin tajirde bitti balası bilen demeytem qoya jirdi. Sen de telefondan söyleşeydin dey. Şunda biz sen anın bilemeytem söyleşip tadın mı ney? Ey dey bu hazır qara meytem subhanallah maşallah. Bay bulemeytem Allah versin. Meytem bay bir Allah vergan bulsa dey şunda tege söyleşip alğanık sizin turda da bik yaxşı. İlfar Hazret, Сәйдәшевлар гаиләсе сезнең өчен шит түгел икән. Инде аларның гаилә кыруларында күргән, әкрен генә менә матур гына шушы тормыш юлына атлаулары, шушы гаилә турында фикерләрегез. Аларның гаиләләрен бик хөрмәт итәм. Ришат хәзрәт тә ул безнең имам да, мөфтидә булган иде, бик күпне күрде. Аллаһ Таала сынады, әмма шуңа карамастан әлхәмдүлилләh шушы көнгә кадәр үз ихтияры белән сайлаган шушы хак юлдан бара Аллаһка шөкер төрле тормыш юлларында шушы олуг вазифаларны үтәгәндә тормышында барлыкка килгән төрле сикәлтәләргә күркәм сабырлык күрсәтә шушы мәшәкатьләрне, проблемаларны шишеп, кулларын төшермичә, оптимист булып Аллаһка тәвәккәл кылып яшәвен дәвам итә. Шуңа күрә Ришат хәзрәтне мин аны инде Ришат дустым дим бергә булганда, әмма инде үзегез беләсез рәсми булганда башкаларында Ришат хәзрәт дип шулай бер-беребезне зурлыйбыз. Дилбәргә килгәндә шулай ул минем бер туган сеңлем сыман. Гөлзада апабыз ул безгә икенче әни кебек тәйеме, мин аны бик яратам, хөрмәт итәм Гөлзада апаны. Озак еллар Аллаһка шөкер аралашабыз, сөйләшәбез. Кешенең тормышы сынаусыз булмый бит инде. Ул барыбызны да Аллаһ Таала сыный. Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz hitap ettiğinde فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا Her vaxtda da birinci başlaganda ağır bulur, amma ondan soň Allah Teala jеңillik bilir diп әйтә. Һәм Rabbimiz yana qabatlый, ağırlıkны almaştırıcı jеңillik hiçsiz киләчәк. Аллаһка şükür үзебез дә шулай ук Ришат хәзрәт тә Дилбәр дә үз гаиләсе, алар үз гаиләләре белән әлхәмдүлилләh бергәләшеп, кулга-кул тотышып шушы тормыш юлларында барлыкка килгән, пайда булган шушы мәшәкатьләрне матур гына шишеп, шушы яшәүләрен дәвам итәләр, бик матур гына шушы фәрештә сыман нурлы сабыйларын, Мәрьямне тәрбия кылалар Аллаһка шөкер. Шуңа күрә Аллаһ Таала гаилә бәхетеннән аларны айырмаса иде. Дуслары белән аралашудан гам таба белгән Сәйдәшевларны Казанга тартып торучы җеп ул ике яктан газизләре. Дилбәрнең әти-әнисе һәм Ришатның әнисе. Әлфия апага 18 яшеннән кияүгә чыгып, Себердә төпләнергә насыйп булса да, гомере буе Казан дип ашкына. 40 елдан соң хыялым чынга ашты ди үзе. Мин Сибиргә килгәч, пәрәмәт, кыш теле без инде без үзебез пешерәбез. Сибирдә үзгә төрле оказывается кыш теле. Мен әйтәм, бу нинди кыш теле була инде моның хәтлек. Бездә бит кечерәк кенә кыш теле була димен. Кайнанып шундый әйберләр пешерергә өйрәтте. Эшне нәрсәдән башлыйбыз? Ике күкәй, шикәр и он. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эшнең башы бисмилла. Бигрәк тә сезнең гаиләдә. Әлхәмдүлилләh шикер. Бегенге бисмиллахир-рахманир-рахим. Biraz gına şeker kımı. Şunlardan tığız gına ittirip kamır basabız. Ayten bit kaynanam şimdi item nazıklar pişirger etti. Birinci peremeç, bizim yaklarda peremeçler yok idi. Anlarsın kış dili şılay konaklar zigat, üzebіз bütünlege kaynanam bile üzebіз şılay pişirib isterler. Ciğeyirik. Kilinigizdə də şulay pişirgə öyrətəsiz mi? Allah'a şükür. Ol bizə də bir qısta, elhamdülillah şükür begenge.
Киленебез. Кайнана белән ниндидер җайсызрак вакытлар булса, ике арада хәл итәсезме? Әллә инде ул вакытта Ришат та кушыламы? Ике арада хәл итәргә тырышабыз, әмма теге бик каты сораулар булса инде Ришат тагын әзрәк җайлап-майлап кына ала. Икегез бәхәскә кергәндә ул дәшми калуны өстенрәк күрәме? Әллә инде менә юк әле бу дөрес түгел дип, Әши апа белән аерым, синең белән аерым сөйләшеп алган вакытлар буламы? Төрлечә була. Үз икебез дә сөйләшеп алган чаклар була инде. Әтияне белән дәген сөйләшеп карый. Әмма барыбер теге дустанә мөнәсәбәттә яшәргә тырышабыз инде нинди генә бер булмаса да. Ике арада аларның ниндидер җайсыз вакытлар булмый калмый бит инде ул. Булганда син күреп нәрсәдә булса әйтеп куясыңмы, әллә күз йомып калуны кулай күрәсеңме? Могу күрсәтергә недовольство, могу әйтергә. Дәшми калып буламы? Була, что жестами, ты дәшмисең, и все просто. Шуннан үзе җайлап. Да. Кеше аңлый. Менә шулай җайлап кына җәябез инде. Шулай җәябез дә. Хәзер нәзик кенә иттереп җәяргә кирәк. Әгәр дә синең ир балаң бар икән, картлыгың, инде олыгайган вакытың киленнәрнең нинди булуына да бәйле дип әйтәләр. Шулай булды. Халык зәрәгә әйтмидер. Әлхәмдүлилләһ шөкер бейгә. Сезнең очракта менә шушы килен кайнана мөнәсәбәтенең бәхетле картлыкка итүендә нинди булырга тиеш икән кайнана да, нинди булырга тиеш икән килен? Кайнананы күп күрмәскә. Бөтенесен яшьләр үзлечә яшиләр матур гына. Мин инде киленемә әлхәмдүлилләһ шөкер бейгә бик ризамын. Киленем күп сөйләми, минем кебек әсфили. Шулай юка итеп җәябез дә. Аннан соң ызын кисәкләргә кисеп жарить итәбез. Аннан соң матур гына итеп менә булай чырныйбыз. Майдашы жылдый башлады. Әйдәгез пешереп алыйк. Менә шулай вилкага тыгам да инде аны менә булай жарить итеп алабыз. Менә булай пешереп мейли кыздырып. Менә Йөзен китереп. Матур гына йөзен китереп, матур гына шулай пешереп алабыз. Ризыкның гына түгел, тормышта бит әле менә ниндидер эшнең дә йөзе килеп бетмәгән вакытлары була, Әлфия апа. Була, төрлесе була. Андый чакларда нәрсә эшлисез? Андый чакларда Алла Тәгаләгә нитәсең дә, таянасың да, içiңнән уйлыйсың да, шул иш Алла Тәгаләсе үзе юлын биреп күрсәтеп куя. Бер уйласаң, бер авырлыгы да юк кебек инде. Авырлыклар булгандыр инде, аның булмый, ансыз гына. Бу була инде, Субханаллаша. Кыш теле. Субханалла, машалла. Авыз итеп карагыз. Алла теләсә, инде табын түренә дә куярбыз. Туйырбыз Алла Тәгаләсе. Җиңеллекләре аралаш авырлыклары Әлфия апа өлешенә шактый төшә. Арасында туган якны сагыну сагышы да була. Анысына көн аралаш диярлек тимер юл вокзалына килеп, Казан юнәлешенә кайтучы поездларны озатып калып юаныч ала. Моны якыннарына сиздермәскә тырыша. Әмма ире хатынының халәтен аңлап, мөмкинлек булуга авылларына кайтып килеренә җай таба. Башка мәшәкатьләре дә һәр кемнеке сыман җитәрлек иелә. Барысында тигез күтәрергә тырыштык, ди Мөләйим ханым. Пар канатлы бәхетләре генә кыска языла шул. Рәшит абый фаҗигале төстә сөеклесен, 3 баласын калдырып бакыйлыкка күчә. Аңарчы тигез күтәрелгән тормыш йөген таркатмый саклап атларга Раббысы сабырлык белән 2 яктан туганнар терәге насыйп итә. Үскән вакытта нинди иде ул? İskemada şoğurak edildi. Да, шул иде. Ул бик без барыбызда не, ак төстә, ул кара төстә. Без аны килеп сыйган дип үртидек. Сыйган шайт сыйган калды инде ул. Сыйган әлдә сыйган әле ул. Шигән кужамака. Шеген, бик әрсез иде ул. Ничектер инде менә үзенә бер аерылып торадыр ул. Кая әнә инде эш кушса тизрәк безне җибәрмидер Әлфияне. Ул бер аягы монда, бер аягы тигендә дип
Әтем Әлфияны җибәрә иде. Дөрестә бик тизәләнеп кайта иде кибетләрне. Шулай. 8 баланың иң шаясы булган Әлфия апа ире белән үз балаларында тәвәккәл, тырыш, җитез һәм өлгер булыгыз дип тәрбияли. Һәрберсенә гаилә бөтенлегенең сире буйларын гына түгел, җырдагыча уен берлегендә икәнлеген күңелләренә салырга тырыша. Ришат тормышка ныклап аяк басыр мәлдә әтинең китеп баруы ул ир-ат өчен инде бик зур стресс. Һәм менә шушы вакытта югалмаска, юлдан тайпылмаска нәрсә ярдәм итте? Актыр, әтә кеше инде малай кеше өчен әле яшән алая баргач күбрәк кирәк. 40 яшемә килсәм дә, бүгендә кемдә кирәк була, уйлыйсың. Ул вакытта нәрсә инде минем өчен терәк булды, нәрсә мине аякка тотты, ул дин. Аллаһка ышану, тәкъдиргә ышану. Туганнар белән ике арадагы мөнәсәбәтләр, апаң белән, энең белән ничегрәк? Апа белән инде күбрәк без бергә үскән, арабыз, 1 яшь булгач, аның белән бергә инде үстек, без аның белән күбрәк аралашабыз. Энем белән инде тоже ул шалтырата, эче тулгач, киңәшләргә кирәк булса, ул шалтырата. Сөйләшәбез, ярар телефоннар бар, видео звоноклар бар, җиңелрәк хәзер. Нәрсә хәлләрегез? Эшләп торабыз. Балалар укыдылар инде. Да, укыда. Ярар. Үзегезнең хәлләр? Эшләр алалар. Ринат киевдә эштә. Ринат киевдә, эштә. Ярар, исән сау. Ярар, кызым исән сау. Ярар, кызым, давай. Давай, сине дә кызым, давай, исән сау. Сәйдәшевлар гаиләсенең әти-әнидән күчкән игътибарга лаек алтын кагыйдәсе кеше кайда гына гомер итсә дә, өйдә фәкать ана телендә, татарча сөйләшергә тиеш. Әлеге кагыйдәгә тугры калуга һәркем үзенчә өлеш кертә. Безгә үз телебезне, ана телебезне саклау, бу безнең өчен бер аманаттыр. Шуның өчен сакларга тиешбез. Аны у телдә сөйләшергә тиешбез, балаларыбызны өйрәтергә тиешбез. Шуның өчен саклау ул безнең өчен бер Аллаһтан вазифасыдыр, аманатыдыр. Әлбәттә, татарча сөйләшергә тырышам, чөнки безнең татар телебез бай һәм балага да, кызыбызга татар рухта үстерәсе килә инде. Теле ничек ачылды? Әни дип әйтте, аннары без аны әкренләп дәвәти, дәвәни, әти дип өйрәтәбез инде әйтергә. Йоклатканда да без итуган тел, иматор тел җырынан йоклап китәбез. Башкаларын кабул итмәй. 4 телне беләсең, хатының белән ике арада аралашканда мәхәббәт телен кемдә кулланасыңмы? Мәхәббәт теле тырышабыз инде, кемдә кулланырга, но всегда булып чыкмый. Настроение күрә, тоже меняться. Алай да булып куябыз әле. Кеше бит без тоже кеше. Әлбәттә, уртак телне табу бик авыр эш ул, бигрәк тә без яшь гаилә буларак. Мәхәббәт телен ике арагызда кайсыгыз яхшырак белә? Әти икебездәдер. Тигезме? Тигез дип уйлыйм. Тигез генә чайкалмаган вакытлары буламы? Менә шушы гаилә тормышының бергә яши башлагач. Әлбәттә, һәр гаиләдә андый шаклар буладыр инде, бигрәк тә беренче, икенче ел яшәгәндә. Бер-береңә барыбер тиңләшәсең бит инде, бер-береңә яракларга тырышасың. Характерлар тагын бит икебезнең төрле. Шуңа күрә төрле шаклар була, әмма сөйләшеп, аралашып, бер фикергә, уртак фикергә килеп хәл итәбез инде. Гаилә кыйммәтләре хакында сөйләшкәндә шактый гыйбрәтле юл үткән Әлфия апаның да, балаларының да тагын бер хыялы, нияте ачыкланды. Ул да булса, шәҗәрәләрен, нәсел-нәсәбәне җентекләп барлау. Мәшһүр композитор Сәйдәшевка тоташмыймы икән җепләр дигән сорауга җавап табасы бар. Анысы көч һәм вакыт таләп итә торган гамәл. Якыннарны кунакка дәшеп, сый, нигъмәт янында аралашу, туганлыкны ныгыту, монысы инде еш кабатлана торган күркәм күренеш. Түгәрәк табын инде ул элек-электән барча якыннарны бер җирлеккә җыя торган җир.
Сибирде де шушы традиция devam ettimi? Siz anda көчүнүп яши башлагач, тормушка чыгып. Шул танышып киттек күршеләр белән. Анда туганнары, бабайның туганнары күбейде, аныкы 7-8 туган братлары, сестралары бар иде. Бер киленнәре Казаннан иде, тоже Казан ягыннан. Шулай зыелышып, зур-зур табыннар үткәрә идек. Бергә җыелу табыннарда гына түгел, эш вакытында да була бит әле ул. Андый күмәкләшеп эшли торган эшләр бармы Шыгырданда? Var indi ol. Şıgırdan da amdi iş köp ol. Нәрсәләрне эшлисез мәсәлән? Beren gece diysen, usan busan, yurt işleri neler şimdi bir kömek işi bizim biz. Сугым вакытларыдыр инде. Usan da çastı. Кунак часто җыябыз бит инде шунда барыбызда бергә эчерәбез, чирәбез. Бергә кайныйбыз. Kırban bayramı, Uraza bayramların kerebişler, birge kıskanlar buluşup alışalar indi sınavını. Шыгырдандагы киленнәргә дә төшә инде монда да якын җавап башы Дания ханым. Тәйінде мен тіп йортта, барсы да қонаққа келелер. Қаршы алабыз, жатабыз. Біздің жол бітінсін яратабыз. Сез нигез сакчылар инде. Негізде. Ул безне бик яхшы каршы ала. Алланың рәхмәте яусын анарга. Менә Шәүкәткә без менә Шыбабутны килеп керәбез. Алхамдулиллаһи шөкер, безнең шундый туганнарыбыз бар дип бик шатланабыз. Кая барсагыз да шулай ачык кабул итә торганнардыр. Сезнең нәсел нәсәбе. Чөнки менә монда килеп кергәч тә инде ул бит сизелә. Кемдер аш бүлмәсендә кайнаша, кемдер каяндыр ул арада нинди бер инструмент кирәк булса табып алып бирә, әйберне кая ятканын еш килмәсәләр, белмәсләр иде. Шул исәптән кыда-кыда иде. Без инде Кудагый белән кан кардәшләр булмасак тагын, туганнар дип саныйбыз инде үзебезнең. 4-нче ел бар инде хәзер балаларның тормыш кылганнарына үзебезнең уртак Мәрьям үсеп килә бит инде. Әле безнең тагын бер сөйпе шикелләр бар. Без шушы этажда яшибез, шушы домда, шушы подъездда яшибез әле. Шуңа күрә безнең аралашып бик тагыз бөтен эшләр буенча да инде. Монда инде кыдагыда җиң сызганып эшләргә туры киләдер, чөнки шәһәр фатирыгында дисәк тә, аның бит әле ират эшли торган вакыты ят мәшәкате күп. Buluşacağız mı? Kudağ'ı çağırsa ne biz işlanga almıştırgan ton nəsədib şunda o yerkə. Рәхмәт. Бер качан да отказ итмиләр, кадалар, әлхәмдүлилләһ, шөкер, рәхмәт, бик зур. Әниләрнең менә шулай тату булуы, ул бит әле балалар күңелендә дә сарымай. Ул ягы да бар. Нәсел нәсәбәдәге менә шушы кудагыйлар арасындагы төп йорттагы менә килен белән шулай тату булуларының сире нәрсәдә икән, Ришат, ничек уйлыйсың? Ихластыкта. Ихлас күңел белән аралашырга, матрешәргә, шунадан килә. Нигә булмасын, төрле хәтәр була. Барыбер үзара ихтирамлык ул һәр вакытта булырга тиеш инде. Шулай безнең янә белән инде бер аңлашма булды вакытында укып бетергәч. Инде дин буенча җәннәттән әйләнең, аяк төбендә әнәгә ярдәм итеп, әнә янында булырга кирәк. Ва икенче иде дингә хезмәт итәргә, шулай әнәгә рөхсәт алып бетем. Я синең янында булып хезмәттәм, я дингә хезмәттәм, әнә шулай разрешение биреп инде сайлап инде вот шулай инде уже 2008 елдан Бөтен Россия Сибирьдә да булдык, Павлодарда булдык, Центральный Россиядә булдык, шулай регионнарны алыштырып, шулай вот дингә хезмәт кылып йөрибез. Поэтому теге туганнары да күп күреп булмый, киләм дә ярты сәгать, 1 сәгать булам да китәм. Бөтен туганнар белән күрешә дә, киңеле дә яхшы, бөтенебезнең хәлен дә белә, шундый кеше ул. Ике булса берсе Ришат. Авылга кайтса, иманны бөтен туганнарны җиреп чыга. Киңеле белә. Бөтенебезне җиреп чыга. Рәхмәт анарга тоже ул бик киңеле яхшаның безнең Ришатның. Үзенә күрә бер традиция инде бу. Авылга кайткач, йорт сайын кирип, туганнарны барлап, хәл-әхвәлләрен белешү, һәм ул бик матур традиция. Аралашканда сез иң беренче табын кыргач, хуш исле үлән чәе әзерләп куйдыгыз табынга. Шушы үлән чәендә ничә төсмер, ничә тәмле ис тойымлана бит инде. Туганнарның бергәлектә яшәве дә менә һәрберсенең төрле булып, бер йомбакка, бер кәсәгә җыелуы, ул инде тәрбиядән башлана, барысы да нигез тәрбиядән, гаиләнең бергәлеге дә. Без инде
Ришатлар гаиләсе белән дә таныштык. Әлфия ханымның да гыйбрәтле тормыш юлын барладык. Һәм ул безнең тамашачыларыбызга кызыклы булгандыр дип өметләнәм. Менә насыйп булгач, Аллаһы Тәгалә сезгә туган ягыгызда, үз җирегездә үскән үләннәрнең чәен тәмләп яшәргә язган. Бу инде бик зур бәхет һәм һәркем үзенчә бәхетле дибез. Безне караучы тамашачыларыбызга да һәм алда күрешәчәк гаиләләргә дә һәркемгә үзенчә бәхетле булып яшәргә язсын. Amin.